Сәлем, музыка сөючі тамашашыларыбыз, сіз Шаян ТВда түйме тапшыруын қарайсыз. Мин Рузәл Әхмәдиев һәм әйдәгіз башлыйк. Безнең тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә төймәгә тиз басу кирәк булачак. Без бүген яраткан, тыңлаган җырларны искә төшерәбез, мантыйкны эшкә җигәбез һәм командалар белән танышудан башлыйбыз. Әйдәгез командалар белән танышыйк һәм бүген бездә кунакта ТНВ телеканалының экс алып баручылары, бүгенге көндә инде Мәйдан каналының алып баручылары Венера Аитова һәм Илги Шакуров. Әле алар алып баручылар гына түгел, икесе дә көчле журналистлар. Һәм бүген аларга ярдәмгә менә дигән гаилә вәкилләре, апалы, энеле Сафина Шаһиева һәм Султан Шаһиев ярдәм итәчәк. Без беләбез, Венера, Илги, сез парда эшләргә күнеккәнсездер дә, ләкин инде без сезне бераз гына бүген аердык, көндәшләр ясадык. Менә яңа командада ничек эшләр сез микән, шуны да белеп карыйбыз. Гомумән, тәҗрибәле журналист ул теләсә кем белән, теләсә кайсы вакытта алып барырга булдыра аладыр дип уйлыйм. Әйдәгез беренче биремнән башлыйбыз. Су буенда ушак яна. Уже что ли? Әлбәттә, әлеге җырны без Зөһрә Баширәфуллина башкаруыннан беләбез. Әлегә ул әлеге җырны башкара һәм әлеге җырны ишеткәндә тәннән инде мөрәшкәләр йөгерә башлый бит. Әлеге җырны бу Зөфәр Хәйретдиновның шундый легендар җыры. Без бит юкка гына шундый акыллы булып күренмибез, чөнки безгә шундый акыллы кешеләр килә. Без алардан менә бу мәгълүматны алабыз. Һәм әйдәгез сезнең җавапны кабул итик. Аңлавымча инде монда бәхәссез һәм инде дөрес җавапны иштик. Ушак яна, Тем кабузан ушакны. Илсия дә хәзер башкара. Китергә канунның турында. Хәзер кемгә җырламый буга инде? Хәзер инде я. Инде җәмәгать исә 1-0. 1-0. Инде Biz hazır җиңәчәк без. Әлегә 1-0. Әлегә әйдәгез икенче биремгә күз салабыз. Җырлыйлар, туган көн, нәрсәдер көтәләр. Нәрсәдер көтәләр. Күмәкләп, ниндидер бәйрәм итәләр һәм нәрсәдер көтәләр. Туган көн, бергәләп, туган көн, Яшәү аны. яшәү, яшик, гөрләшик, Султан әйдә. Яшик туган. Яшик, Туган көннәрдә. Туган һәм тумаган көннәрдә Ришат шул икән, Ришат Төхвәтуллин яшик, туган көннәрдә. Нәрсә булды инде бу? Басылмадымы минем? Без бастык чөнки. Султан. Булай әйтәбез. Инде дөрес җавап аларда яңгырады. Яшик, туган. Шул җыр булдымы? Бу Ришат Төхвәтуллинның яшик, туган, тумаган көннәрдә. Яшик туган көннәрдә дә, тумаган көннәрдә дә. Шул җыр дип беләсез. Әйдәгез дөрес җавап тыңлыйк. Игътибар. Менә сәламәт. Роман гениаль җыр. Искиткеч, матур. Яратам сүзләрне. Ниндидер бик шагыйрь язгандыр инде. Әйдәгез киләсе бирем безне карап үтик. Игътибар. Шакы туқыран. Туқыран не? Марат Яруллин. Туқылдатып утыра. Сен капка төбендә сине көтеп утырам. Сезнең ышыгызда, Капка төбегездәме, турыгызда сине көтеп утырам. Ну, аның шундый клипы бик шәп эшләнгән. Шуңкыра. Әйдә Султан. Җырлап күрсәт әле әлеге җырны. Анда менә булай итеп биял, менә булай. Тукран кебек. Туқыран, тукылдап утыра. Егіз патшында сені көтіп тұрам. Пробежкада. Пробежкада? Шул җырны яхшы.
Туқыран, биікте отырған, туқыран. Мында тренер отыра. Тауышында. Сіздің шапқаны қызына кетіп, турығында отырам. Біз онда бүтін дәрістер алдынан яғын аяқ шығып, Ялан аяқ? Ие. Мектепте ме? Ие. Әтиенелер бұл сөз айтмай ма? Жоқ. Неде яхшы мектеп. Бик шеп. Ялан аяқ. Ие. Ауылда түгел. Жоқ, ол түгел. Қозанда. Қозанда. Қозанның қыш күні. Қыш күні. Қыш күні де. Ескерткіш мектеп. Демек, жауап қабыл етілді, айдағыздыры жауап тыңдаймыз. Туқыран, биікке отырған, күнді Бітті. Исәп 3-0. Исәп қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Демек, жамағат, айдағыз біз 4-ші берімні қорай кәлі. Әдегіз мұнсын. Айдағыз мұнсын. Бірісі біргелешік, нәрсе дірейме, біргелешкенлер достар. Венераның не шемена? Ол әсер... Логика білән ойларға тыршасың. Таң атқанын күте, біз гүрләшіп, жырлашабыз. Оның логикасы тілі білән бик әйбәт бәйлі. Менде бір кейсі бар. Ая. Вряд ли инде ярар. Ойнап жырлашып әлі. Ойнап жырлашы кәлі? Бұл биттігі. Біргелешіп, Елгесіз бар ма бәрінен Жоқ, әлігі. Ой. біргелеп, Әйдегіз рәсімдер бойынша барық, әйдегіз. біргелеп су бойында. Біргелеп, су. Су барамыз. Таңнар қаршылық. Тау әйме. Таңнар қаршылау. Тау әйме. Һәм ул тау астынан міне Ничекай сүздер. бәріп шыға шишмә бәріп. Шишмә. Шишмә бәріп шыға әйме. Һәм қоядыр, бик қоядыр тегенде. Анда, Яш шақтағы достар. Анда нәрсе ол? Баян ма, гармон ма? Ул аккордеон. Тальян. Мен баянға ерім бит. Баянға ерім. Баян түгел, бұл тальян. Бұл тальян түгел, бұл аккордеон. Бұл тальян, бұл гармон. Еш вақытта, шишмә бойларында, шилтірә баққан вақытта. Түгешін тұтырайын. Өтәрейді, шул сәпетті. Yok, шул түгел. Сафина. Буталды. Буталдым. Илгиз әйді әйтінде, Исия Бадризин еш шауқларда Гармонар. Жоқ, Исия Бадризинова түгел. Түгел, әбәсі. Исия Бадризинова түгел. Міне әлігі жер, бәлкі міне шул Сафина туғандарық yazılған жырдыр енді бағайын. Субханалла. Әйді, Илгиз. Ерлігім шишмәләрі. Иракта гармон Қаламдарында Мен аңладым. Илгиз ол оссызлы, ләкин әйтсе... Ұзақ қамына тез бара. Ұзақ қамына ираққа бара. Ирақ бара. Демек, бағы зор. Әлбәтте. Яғылығы көп. Әйдәгіз дұрыс жауапны Ашы таңапай. дұрыс енді таңласақ. Шишмәләр. Ирақта қалдың мұрларында, алда гармон тілерінде, қалыру, юғалмас шишмәләр. Ең матур жырларының бірісі. Искиткіш матур жырларының бірісі. Лейсен Ғимаева репертуарынан шуның білен дүния көрді бет енді Лейсен Ғимаева деген исім барлыққа, йылдыз барлыққа келді. Татар эстрадасы күгінде һәм сізге бір бал алып келді Лейсен Ғимаева. Һәм сіздің бір балығыз болды. Сіздің 3 балығыз болды әлігі тұрда. Интернет мейданларында тіләсә қойсы жырны табып бола. Онда ізлеу системасына бары тек жырның іштелеген ясаң, менә ол сиңа система әзір жырны китереді шығара. Бірнеше вариантта беруге мүмкін. Әйінді менә татар жырларының іштелігі білән біраз ғына менә интернетта біраз ғына ауырлықлар бар. Шуңа күрә инде сіздің ярдәм керек болашақ. Кімдір Гүлгүнәден менә шундай излеу системасынан жыр ізлей. Шуңа да біз Гүлгүнәгә булышы келі. Жырның іштелігі сізге сөйленешек, әйінді сіз жырны білірге тейіш боласыз. Әйдегіз, иқтибар нишік ізлейлер мекен бұл жырларын? Окей, Гүлгүнә. Бұл жырны башқарушы егіт, юк, егіт тә түгел, ират. Хисләрен аңлата. Ул гүл яратам да, ләкин... Марат Ярулин бір қызны көрдім де яраттым. Шо түгел екен? Анда бик көп яратам дейме инде ул шул хәйле.
Миңа нишләргә әйтегез, Я- дуслар, дип күбрәк борчыла. Әйтегез, дуслар. Монда әйтегез, яратам. Монда кызга, хатын кызга гына түгел. Монда игътибар белән тыңлап бетерергә кирәк. Шуңа күрә әйдәгез тыңлыйк әле. Бу җырны башкаручы егет, юк, егет тә түгел, Ират, хисләрен аңлата. Ул гел яратам ди, ләкин сөю объекты гына сәер. Сәер дип, сәер дә түгел инде ул. Ләкин без гадәттә хатын-кызларга мәхәббәт сүзләрен әйтүгә әйләнгән. Ә монда хатын-кызда, хәтта гомумән кеше дә түгел. Әле ни теге бу җырны никтер басып җырлыйлар. Кайберәүләр хәтта кулын йөрәккә куя. Мин яратам сине Татарстан. Мин яратам сине Татарстан, алтаннарың өчен яратам. Шулмы? Тагын яратам. Җавап кабул ителде, әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Мин яратам сине Татарстан, алтаннарың өчен яратам. Күкрәк яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Димәк, исәп 1-0, әфәрин сезгә бу юлы. Бергә. Bu turda инде, бу турда. Исәп 1-0, икенче җырны, икенче биремне белеп карыйк әле. Так. Окей, Гөлгенә. Бу җыр тукталыш турында. Түгел, ой, мәхәббәт турында. Ой, Тукталыш турында җырлар күп түгел бит инде. Күп түгел, бу минем син, минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте, ни өчен диеп сорама. Яратам, бетте китте. Без тикшереп карый алабыз, шулмы юкмы икәнен? Теләсәгез. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйдәгез тикшереп карыйк. сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте, ни өчен диеп сорама. Яратам. Бу җырны беренче мәртәбә ишетәм. Ау? Бу җырны беренче мәртәбә ишетәм. Беренче мәртәбә ишетәсең? Инде. Искиткеч матур җыр, әле сез ул вакытта, әле беләсезме ул вакытта, әле Сез дискетүкләргә йөри башлайсыз, аны бик яхшы белерсез. Чөнки татар дискетүкләрне бик яраталар ахрый, әлеге җырны. Бит инде ул татар дискетүкләре. Маша. Сез белмисезме? Хәзер бит татар халкы биеми. Әйдәгез күңелсез вакыйгалар хакында сөйләшмәйк әле. Nasıl başka тапшыру темасы? Менә ул элек менә татар Менә без яшь вакытта бар иде дискетүкләр, һәм әле бар иде яшьтүк дискетүкләр, һәм анда шушы җырларны башкаралар иде. шундый ностальгия белән куйды. Бүген гомумән теге Ностальгия Субуенда учак янадан башланды, сезнең шундый нотадан башланды име? Демәк, киләсе биремне тыңлыйбыз. Игътибар. Окей. Кышларга багышланган җырлар бик күп. Алар арасында иң популяре Сандугачлар, ләкин әлеге кыш образы да еш очраямсы. Сандугачлар иелешкән су ишергә милештән. Сандугач турында Тала, хәзер тала. 5 җыр әйтергә була. 5 кенә түгел, монда бик күп әйтергә була. Монда бит сандугач турында Тыңлаучы сандугач. Түгел дип әйттеләр. Шуңа күрә әйдәгез тагын тыңлыйк, инде ашыкмагыз. Кышларга багышланган җырлар бик күп. Алар арасында иң популяре Сандугачлар, ләкин әлеге кыш образы да еш очраямсы. Әлеге җыр аерылып тора. Беренчедән ул безнең ретро, барыбызга да кичкенәдән таныш җыр. Икенчедән бу җыр тулай кышка түгел, аның бер өлешенә багышланган. Бу миңа гына сәер тоелама. Әлеге кыш өлеше төрле тормыш хәлләре һәм ират образы белән, хис кичерешләр белән чагыштырыла. Алай да җыры матур, сүз юк. Кышлар кебек ирекне мин дә яратам. Кышлар кебек ирекне мин дә яратам. Гизмәсәм дә зәңгәр күкне шул җыр идеме? Ул түгел. Мин ләкин рәхмәт, бик зур, бик яратам. Марат Галимовның искиткеч матур җыры шуннан. Онсында белә. Былбыллар бар. Бер версия бар. Сандугачым Саескан, тукран, чыпчык, Тургай. тургай. Ну бит Ләкин монда кыш турында түгел. бер өлешенә дип. Кышның бер өлеше. бер өлеше. Кышның бер өлеше. Кышның нәрсә буласы? Бүтәкәсе. Канаты, каз канатыдыр инде бу. Каз канаты. Җавап кабул ителде. Хәзер Султан әйтә, мин бу җырны белмидем дип әйтә. Мин балалар туган йоклап әлеге китте. җыр юк дип әйтә. Белмишем. Без сезгә бер дә
Үпкәләмибез. Ну, бу бик Белмәгән матур өчен. җыр, чынлыкта. Бик матур Аны җыр. тыңлап карагыз. Без сезгә ошалмыйбыз да үпкәләмибез. Әгәр дә ул Сез җыр баш булса, миенә яңа бер җыр. Бары тик шаян туйга башка Тыңлап килмәгез, карый икән, пожалуйста. дөресен Шаярам. Нәрсә җавап кабул ителде? Нәрсә әйтмәкче? Мәктәбен тыңласак дөрес инде ул. Җавап Димәк, тыңлайбыз, әйдәгез. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Шулай, афәрин, менә бит логика белән дә ниндидер дөрес җавапларга килеп була. Әлеге турда исәп 2-1 Венера Султан командасы алга чыкты һәм безнең соңгы ахыргы 3нче тур калып бара. Өченче соңгы турыбыз кем турында җырлыйм дип атала. Әлбәттә, нәрсә турында гына да, кем турында гына җырлар язылмаган. Ә инде без менә кайбер язылмаган, җырлар язылмаган шәхесләр турында җырлар яздык. Хәзер инде сезгә моны тыңлатачакбыз, ишеттерәчәкбез. Кем турында җырлаганыбызны сез белергә тиеш буласыз. Мин инде рэп рәвешендә җырлыйм. Сез кем турында җырлаганны аңлап тимәгә басырга тиеш буласыз. Ә инде җырлаган саен ниндидер яңа факт ачыла. Бәлки тормышыннан, бәлки иҗатыннан, һәммәсе башкасына, эшеннән. Шуңа күрә үзегезнең җавабыгызда тәгаен менә дөрес икәненә генә ышангач, белгәч, шул вакытта гына басыгыз, чөнки әгәр дөрес булмаса, яңадан сезгә мине түзеп тыңларга туры киләчәк. Әйдәгез, беренче биремнән башлыйбыз. Журналистлар монда. Йоу. Журналистика мәйданы, рэп мәйданына үрелә. Әйдәгез, башлыйбыз, киттек. Актанышта туган икән, авылында музей һәм бюст бик елмаерга ярата. Барсы белән ышанам дус. Ну, конечно. Әйе. Минтимер Шәймиев. Минтимер Шәрипович Шәймиев. Ну, инде монда актаныш кешесе белергә тиеш бит инде монда актаныш. Дөрес җавап игътибар экранда, әлбәттә, Минтимер Шәрипович Шәймиев. Рәхмәт сезгә, Минтимер әфәнде. Димәк, дәвам итәбез һәм киләсе шәхесебезне белеп карыйбыз. Инде әйбер таныш. Монсы инде авыр түгел, матур кызларның берсе. Шаяндагы кызыбызның буладыр ул әнисе. Горурлыкны шайтан дигән беренче ул сәхнәдән. Хәзердә аның кызын беләм. Хәзер исемен Сез бит команда. Сез бергә эшләй аласыз. Әйдәгез. Ландыш Нигъмәтҗан. Ландыш Нигъмәтҗан. Бу сезнең тур бугай, бу сезнең тур бугай. Аңлашыла. Әйттек бит менә ахырда үзгәрешәк. Без ниһаять теге аңладык сезнең уйныгызны. 2-0 җәмәгать. Өченче кеше, өченче шәхес, әйдәгез, аны белеп карыйк. Әгәр исемен ишетсәң, җирдән түгел диярсең. Башка планета исеме монда нишли диярсең. Венера Ганиева. Венера Ганиева. Әлбәттә. Россия халык артисты бездә андыйлар сирәк. Аның кебек хатын-кызлар халкыбызга бик кирәк. Үзе җырчы, үзе стас. Үзенең белә кадерен, моңлы җырларын тыңласаң, эзләдер бәгырең. Ул җырлаган җырларсызла татар туе була алмый. Аның сандугач тавышын күңел тыңлый туя алмый. Венера хатыны Ганиева, сез искиткеч, 3-0. Браво. 3-0. Браво. Димәк, әйдәгез. Султанның бит үз Венерасы янында, шуңа күрә ул әйтмәде. Ну, әмма аның турында бит әле андай җырлар юк. Әлегә. Мин әле күптән түгел генә белдем. Венера һәм Чулпан ул икесе дә бер үк исем икән. Тәрҗемәсе Чулпан баланы. Чулпан йолдыз бит инде Венера. Венера. Йолдызы, Венера планетасы. Планета түгелме? Әйдәгез. 4-нче бирем. Әзрәк кенә яшьлеккә кайтып килик. Андеграундный. Селкетәбез.
сәхнәләрдә бик еш түгел әле сымзы арада. Җырлары йөрәк яра кызлар сала ярага. Моңланып җырлаган саен һәр чак йомак үзләрен. Тик бу көннәр кабатланмас шуңа сала эзләрен. Әтисе җырлар яза дип кайчак җырлый аларны. Әлмәт якларыннан килеп тетрәндерде каланны. Илназ Сафиуллинdir инде ул. Илназ Бу көннәр- Сафиуллинdir. Юк, бу көннәр. Бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем бәхет илем. Һәм Илназ Зиннур улы Сафиуллин. Әйе. Безнең яшьлек Соңгы бирембез калды. Һәм әйдәгез, аны да тыңлап китәбез. Санап куйдык. Яки 4-кә 1 булачак иде, яки 3-кә 2 булачак, әлеге турда киттек. Bu hozirgi vaqtdagi jarib boshlandi. Musiqada boy bir Мындай тырыр җырчыларның сирәкләрен генә белән, шуның белән горурланам без якташлар аның белән. Чын мишәр кызы икән ул үзе чибәр. Бераз Мишәр кызы булгач Илсия Бәдретдиновадыр инде. Мишәр кызы шая телле үзе. Шундый сөйкемле. Ну, дөресен әйткәндә, мишәр кызлары бик күп. Эстрадада, Әйе. сәхнәдә бөтенсен генә белеп бетермибез. Әйе. Шуңа әйдәгез, тагын кызганыч Илсия Бәдретдинова белән без якташлар түгел. Итек. Мындай тырыр җырчыларның сирәкләрен генә белән, шуның Иркә. Иркәме? Тырыр Аксубай. җырчы. тырыр җырчы, Әйе, Аксубай. синең якташың. якташым, Мишель. Җырлый Мишәр кызы. мишәр кызы шая телле. 3 бала әнисе. Дөрес, Иркә турында, чөнки бу Иркә Шакирова. Рәхим итегез. Инде гомум нәтиҗәгә килгәндә, тәҗрибә монда һәм инде үзенчә мантык җиңде. 7-гә 5 исәбе белән бүген җиңделәр Шулпан Венера Аитова һәм Солтан Шаһиев. Рәхмәт сезгә. Ошап, инде күнегеп, өйрәнеп, кызып кына киттек, бетеп тә китте диләр. Инде җәмәгать рәхмәт сезгә. Сезнең мәйданыгыз киңәйгәннән киңәя барсын. Без сезнең белән саубуллашабыз киләсе очрашуларга кадәр, дуслар. Sağ Сау булыгыз.